Давлетова Чулпан Айрат кызын, Давлетов Илнар Изаил улын бүген үзебезнең бәйрәм чарасына кунак итеп чакырдык. Хөрмәтле Илнар һәм Чулпан, сезнең тормышыгыздагы иң бәхетле көнегез, үзегезнең гаиләгездәге икенче балагыз теркәлү уңаеннан чын күңелдән тәбрик итәбез. Балагыз туу вакыйгасы сезнең тормышыгызда тагын да тагын да якты мизгелләр өстәсен. Бәхет сезгә, пар канатлы булып, тигезлектә, саулык-сәламәтлек белән сезгә балагызны, балаларыгызны үстерергә язсын. Сезнең бүгенге шатлыклы вакыйганы уртаклашырга районыбыз башлыгы Фаттахов Энгель Навапович килде. Чын күңелдән котлыйм. Менә бит мөмкинлекләр бар инде. Бала тәрбияләр өчен, бала үстерер өчен. Илебез Президенты Путинның күпме ярдәме хәзер. Рөстәм Нургалиевның күпме ярдәме бар бүгенге көндә. Күбрәк булса, ныграк әйбәт булыр иде. Ул кадәр детсад төзедек, мәктәп төзедек. Балалар булмаса, нәмә эшләйсең? Шуңа күрә рәхмәт сезгә. Молодцы. Рәхмәттән башка сүз юк сезгә. Менә әнә шулай икенче баланы кайтарырга ниятләгәнсез. Алла бирсә, өченчесе дә булыр әле, икенчесе булгач. Шуңа күрә исән-имин булып, әле боларын инде әйбәтләп, Эльвина бит әле, әйме? Эльвина, Ленар, тәрбияләп үстерергә язсын. Шуларның кадер-кыйммәтендә үзегезгә киләчәктә яшәргә язсын, шулар белән куанычлы итеп, гомер итеп яшәргә язсын. Менә быел ТАССРның төзелүгә 100 еллыгы бит, шуңа безнең Президентыбызның котлавы бар шулай. Йөзенче балага, беренче балага. Шуңа күрә сез бәхетле гаилә, менә истәлекле Эльвинаның тууы, Рөстәм Нургали Миңнехановның менә ни, примите самые искренние поздравления прекрасным и важным событием появления на свет долгожданного ребенка дигән, шуңа күрә укырсыз боларын. Рөхсәт итегез моны сезгә тапшырып китәргә. Ә нигә тапшырам инде? Апайны дисәк тә була инде. Ташка да төшсәк буламы соң? Бәхетле семья, гаилә семья. Әйдә. Ильвинаны тәүфыйклы, шәфкатьле бала булып, матур кыз булып үсүен телим һәм әти-әнисенең, әти-әнисенә инде кызларының сабый чагын, гүзәл чәчәк кебек җитлеккән чагын, Ильвинарның әти булган чагын, кызларының әни булган көннәрен күреп, оныкларының үскәнен күреп сөенеп яшәргә язсын дип теләп калам. Үскән гөлләрне бирәм сиңа алсуын. Басылмаслы йөрәгемне җилкенүе ярсуын. Хөрмәтле дуслар, һәммәбезгә дә шушындый бәхетләр генә тоеп, киләчәктә балалар, оныклар сөеп әле шушылай сау-сәламәт булып, бәхетле тормышта яшәргә язсын. Матур сүзләр генә түгел, балаларыбызның киләчәгебез, бөтен яшәеш шуңа корылган бит инде. Барыбер тормыш дәвам итәргә тиеш. Безнең балалар, оныклар, правнуклар буларга тиеш. Алар тормышны дәвам итәргә тиешләр. Шулай булгач, һәрбер җәмгыятьнең иң алга куеп эшли торган максаты, бурычы булып тора. Соңгы елларда бит инде бала тудыру өчен, бала үстерү өчен илебез Президенты Владимир Владимирович Путин, республика Президенты Рөстәм Нургали Миңнеханов тарафыннан, гомумән җитәкчелек тарафыннан бик күп эшләр, бик күп ташламалар, бик күп мөмкинлекләр эшләнелә, тудырыла. Шул ук районны гына алсак та, балаларны үстерер өчен бөтен шартлар булдырылган дип әйтергә кирәк. Бар яклап аларның сәләтен ачыр өчен ныклы белем дибезме, сәнгать, мәдәният, спорт, физкультура дибезме, и башка өлкәләр дибезме, гомумән материаль-техник база да бар, алар белән шөгыльләнердәй тиешле кешеләр дә бар, тәрбиячеләр дә бар, укытучылар да бар. Шулай булгач, безгә киләчәктә барыбер инде районыбызда туучылар санын күбрәк күрәсе килә. Да, һәрбер чорның үзенең авырлыгы бар. Какой-то теге тынычсызлык дип әйтимме, алда киләчәккә тормышка бик теге ныклы ышаныч белән карамау дип әйтимме, гаиләләр арасында күпмедер ул ыгы-зыгылар китереп чыгара, ничек кенә булса да. Ләкин инде без гомергә алга карап яшәдек. Алда әйбәтрәк була дип яшәдек. Ышанабыз, ул шулай да дөрестән дә. Әгәр дә ныклап анализлап карасаң, кая инде безнең әнкәйләр үстергән чор белән чагыштыргандагы хәзерге бала үстерү, ул күз алдына китермәслек аерыла дип әйтергә кирәк. Хәзерге шартлар бала үстерү өчен мөмкинлекләр. Элек бит инде тудырган көнне, икенче көнне урак белән иген урырга чыгып киткәннәр безнең әнкәйләр. Шулай булгач, ул җир белән күп аермасы. Ләкин һәрбер тормышның үзенең үзенчәлеге аның. Шуңа күрә район башлыгы буларак мин ышанып калам, киләчәктә безнең туучы балалар саны күбрәк булыр, Алла бирсә. Район халкы артуга таба булыр дип ышанам. Туучылар саны күбрәк булыр, үлүчеләр саны дип ышанам. Шуңа күрә һәрбер гаиләне котлыйм. Киләчәктә һәрбер гаилә шулай балалар үстереп, балалар тудырып, шатланышып яшәргә язсын. Бүген инде без район ЗАГС бүлегенең менә 100 нче баласын теркәдек. Һәм инде бу 100 нче балага безнең Актаныш авылы җирлегеннән Давлетова Чулпан Айрат кызы һәм инде Давлетов Илнар Изаил улының Эльвина дигән кызлары туды. Менә шушы Эльвинабызны бүген 100 нче итеп теркәдек. Чын күңелдән әлеге гаиләгә саулык-сәламәтлек, бәхетле тормышта пар канатлы иттереп инде балаларын үстерүләрен телибез. Гомумән, безнең инде район ЗАГС бүлегендә менә шулай беренче, йөзенче, йөзелленче, икейөзенче балаларны инде тәбрикләп бару, ул инде матур гадәткә керде. Киләчәктә районыбызның барлык гаиләләренә шушындый бәхетле көннәрне күрергә язсын иде. Һәм инде киләчәктә тагын да районыбызда балаларыбыз күбрәк тусын иде дигән үзебезнең иң изге теләкләребезне җиткереп калабыз. Олы улыбызга 13 яшь. Икенче кызыбыз тууга бик сөенәбез. Хөрмәтләп чакыруларына бик зур рәхмәт. Йөзенче бала булып туганга сөенәм. Хатыныма зур рәхмәт инде шушы шатлыклы вакыйга белән сөендергән өчен. Ничә еллардан соң. Рәхмәт кенә шул. Кыз бала булу үзе бер шатлык семьяда.